Bizning гадәт шундый, кайсы гына төбәккә нинди генә авылга килсәк тә, беренче эш итеп мәктәпкә яисә балалар бакчасына барабыз. Бу юлда шулай булды. Районның иң зур татар авылы Урта Исәнтимер мәктәбендә бүген 64 бала укый, ә кайчандыр укучылар саны 600-дән артып китә торган була. Ул чакта татар телендә атнасына 5-6 сәгать укыганнар, ә хәзер 5-нче класста ярты сәгать атнасына, 6-7 класста чирек сәгать, 0,25 дип әйтелгән чирек сәгать, 8-нче белән 9-нчы класста 1 сәгать әдәбият, 1 сәгать татар теле. Ана теле дәресләренең саны аз булуы хакында сөйләшү өлкә мәгариф министрлыгы белгечләре һәм татар автономиясе вәкилләре белән булган очрашуда да булды. Это один урок за 4 недели, за месяц. А за год это получается сколько часов? 7 или, это в лучшем случае, 8 часов. Но за 7-8 часов чему можно научить ребенка? Это вы сами подумайте, это очень мало. 0,5 ставки это очень мало. Мәктәп директорының сүзләренә караганда, балалар саны ел сайын кими барса да, яшьләр авылда кала икән. Бүген 480 йортлы авылда 856 кеше яши. Терлек асырый, тавык асырый, җир белән шөгыльләнәләр, салам тюкалат итәләр, күрше райондагы авылларга саталар. Шундый бик тырыш халык яши безнең авылда. Авыл башлыгы Камил әйтеп узганча, мал-туар тотып, игенчелек белән кәсеп итүчеләрнең берсе Сөләймановлар гаиләсе белән без дә танышып чыктык. Бу 3 балалы гаилә узган ел грант тотып 21 баш эремегезне терлек алганнар. 40 гектардан артык җирләре бар. Мясная порода безнең алып кайттык без. До этого бу йортта Татайды гел шулай бер 5-6 баш терлек черный пестрыларын. Аларны иткә бит инде реализовать итәйдек. Халык ала яратып. Шулай итеп сайладык мясное направлениелар бик күп, авылда алучылар бар. Кем молочное направление сайлы, кем мясное направление сайлы. Безгә шадым мясное направление. Моннан берничә еллык авылда яңа балалар бакчасы һәм мәдәният йорты салып куйганнар. Биредә берничә үзешчән сәнгать коллективы, 40 елдан артык халык театры эшләп тора. Бүрек төбе астында китапханәдә эшли. Фондларыбыз инде яңарып тора. 19-нчы елдан бирле елда килеп тора. Быел март айында татар телендә, безнең ана телебездә балаларга да китаплар күп килде. Урта Исәнтимер зур авыл, аның урамнары да бер очтан икенче очка чаклы 6 километрга җитә. Шуңа да авылда 4 мәчет салып куйганнар. Леки 3 мәчет иде. Хәзерге көндә 4 мәчет. 4-сендә дә бара халык йөри, укыталар, бик удобный. И халыкның кирәгәне белән, мәчетнең тәртибе белән шундый яхшы ни туды һәрбер кешенең мәүлид ни булса, значит, күмәргә, нитәргә, зияраткә шундый халык тырышып баралар. Бу кышкы озын кичләрдә Исәнтимер халкы авыл тарихы турында китап язу белән мәшгуль. Ни өчен авыл халкы дим? Чөнки алар аны чынлап та бергәләп язалар. Бүтән эшне оештыручы хезмәт ветераны Рөстәм абый Бухараев. Безнең инициативный группа бар. Җыелабыз без, берничә мәртәбә җыелдык. Например, культура работниклары үзләренең историяларын культура буенча материал җыялар. Шулай итеп, минем ярдәмчеләрем бар. Мәктәпләр буенча тоже безнең Гөлфия монда ул участвует итә. Анарга бирдек, бүлеп бирдем мин барсына да. Бик күп җаваплы җитәкче урыннарда эшләп лаеклы ялга чыккан Рөстәм абый киләсе елга китапны бастырып чыгарырга ният итәбез ди. Димәк, борынгы Сөмбер төбәгендәге 67 татар авылының тагын берсе паспорт китаплы булачак.